Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, иңелек бүгінгі тапшыруның төп темалар хакында. Qozan маңа лайық қына түгіл, Qozan біздің тарихи. Qozanнан даған, менә шушы якын тирәдә, шушы кадәр тарихи һәм шушы көндә яңарышта булган шәһәребез юкта. Qozan өчен көрәш дәвам итә. Башкалабыз 200 сумлык банкнотада урын алсын өчен тавыш бирергә онытма. Шәһәрдә юлларда балаларның куркынычсызлыгын тәэмин итү атналыгы бара. Яшүсмерләр катнашында хәрәкәтләр ни өчен арта? Гүзәл Шихапова ачыклады. Татарстанда ВИЧ белән авыручылар саны атна сайын 30 кешегә арта. Моны булдырмас өчен ничек сакланырга? Белгечләр киңәшен хәбәрчебез тыңлады. Балалар юлларда куркынычсызлык өчен. Республикада юлларда балалар иминлеген тәэмин итү атналыгы дәвам итә. Яшьтәшләрен дөрес итеп юл аша чыгарга балалар үзләре үк өйрәтә. Кызганыч, әмма яшүсмерләр катнашында булган хәрәкәтләр саны арта бара. Быел шундый 110 очрак теркәлгән, 118 бала төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган, бер сабый вафат. Әлеге статистиканың сәбәпләре нидә? Гүзәл Шихапова ачыклады. Бер атна элек хәлакәткә юлыккан бала әле һаман да хастаханәдә. Кичке 7-ләр тирәсендә Сөембикә һәм Вахитов проспектлары киселешендә малайны машина бәрдерә. Бала светофорның яшел уты кабынганын көтеп тормый. Руль артындагы шәһәрдәшебез тиз генә туктый алмый. Нәтиҗәдә 31-нче мәктәп укучысын күп санлы җәрәхәтләр белән Комода килеш ашыгыч ярдәм хастаханәсенә алып китәләр. Машина йөртүченең гаебен тикшерү ачыклаячак. Нигездә балалар катнашында булган хәлакәтләрдә олылар гаепле. Барлык очракларның 17%-ында гына зыян күргән яшүсмерләр кагыйдәләрне үтәмәгән. Җәяүле балалар аеруча да куркыныч астында. Шәһәрдә балаларын машина бәрдерүнең 48 очрагы теркәлгән. Бары тик 4-сендә генә балалар олылар белән бергә атлаган, әмма әти-әниләр кайчакта кире үрнәк тә күрсәтә. Бу хакта юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча узган комиссия утырышында хәбәр иттеләр. В первую очередь мы, взрослые, должны быть эталоном правильного поведения, чтобы уберечь детей от негативных последствий агрессивной дорожной среды. В данном случае ребенок был со сверстником, но более печально, когда дети, будучи со взрослыми родителями, оказываются потерпевшими при ДТП. Юлларда балалар иминлеген тәэмин итү атналыгында яшүсмерләр җәяүле юлларында тәртип урнаштырырга булды. Мәктәп укучылары шәһәрнең төрле урыннарында яшьтәшләренә белешмәләр таратты. Безнең сораштыру нәтиҗәләре буенча балалар юлларда хәрәкәт итү куркыныч дип саный. Иногда бывает, когда есть такие перекрестки, где машины едут в поворот, тогда ты должен переходить дорогу. Или когда сам нарушаем. Ну, можно смотреть лучше. Или просто, когда переезжаешь, машины тут ездят, не на такой большой скорости ехать. А то можно не успеть затормозить. Иногда бывает такой случай, когда я боюсь переходить дорогу, потому что машин очень много, и я боюсь, что меня собьют, не дай бог. Я чувствую себя в безопасности, когда горит зеленый свет. Но когда горит красный свет, я чувствую себя не в безопасности, потому что машина может поехать в любой момент. И я не смогу просто, возможно, не пробежать. Автокалада машиналар саны көн сайын артып тора. Димәк, борчылыр өчен сәбәпләр дә арта. Соңгы 2 елда Чаллыда ясалма киртәләренә күпләп урнаштыра башладылар. Башта машина йөртүчеләр каршы чыкты, хәзер ризалашты инде. Дөрестән дә файдасы бар. Статистика буенча ясалма киртәләр булган урында бернинди хәлакәт тә теркәлмәгән. Моны балалар да бәйләгән. Ну, чтобы они были осторожными, смотрели на светофоры, чтобы не нарушали правила дорожного движения, не рвали на красный свет. Если уже загорелся, не надо спешить до зеленого. Балаларның иминлеген тәэмин итү өчен олыларга да тырышасы бар әле. Мисал өчен әти-әниләрне автокреслолар кулланырга, алкоголь кулланган килеш руль артына утырмаска өйрәтергә кирәк. Шәһәрне төзекләндерүдә үз өлешен кертә. Светофорлар һәм юл билгеләре күбрәк булган сайын хәрәкәт итү ышанычлырак. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Валентин Красильников, Яңалыклар. Балаларга юлда гына түгел, бүгенге җәмгыятьтә дә куркыныч яный. Узган елда яшүсмерләргә алкоголь эчемлекләр сатуның 100дән артык очрагы теркәлгән. Нәкъ менә спиртлы эчемлекләр тәэсире астында балалар начар гамәлләр кыла. Гадәттә эчемлекләрне кибетләрдән алалар. Инспекторлар 10 эре сәүдә үзәгендә закон бозу очрагын теркәгән. Кара исемлектә Пятерочка, 27нче комплекста урнашкан Продмаркет, 47нче комплекстагы Лотос кибетләре. Хәзер сәүдә урыны җитәкчеләре 30 мең сумнан 80 мең сумга кадәр штраф
түләргә тиеш. 50 очракта балаларга алкогольны олылар алып биргән, спиртлы эчемлекләр белән әти-әниләре сыйлаган очраклар да бар. В 27-м комплексе мама наливала ребенку, мальчику пиво, чтобы он не мешал ей жить и свои дела делать. Түнгі бірінші ертіде 11 моделлі ВАЗ автомобилі урлану хақында хабар келем. Бір сағаттан соң инспекторлар оны Орловка бұжырасты янында көрі. Әмі руль артындағы ират туқтамай. Инспекторлар оны бір сағатке яқын оның артынан барам. Бұл вақыт ішінде урланған автомобилде харекет етуші тоғын 10-нан артық юл еру қағыдасын бұзарға үлгірі. Мәселен, 8 тапқыр светофорының қызыл утына туқтамай. Қорқынышсызлық қойышын электрмәген бұла. Екінші автомобиль білән бәріліші. Моңа қадар ират машина йөрту хуқларынан озат етілген болған. Йозын документларыны кері ала, әмі тонықлығы білән ұзақ файдалана алмай. Данный автомобиль был задержан напротив поликлиники номер 4. Также был задержан водитель данного транспортного средства. Им оказался молодой человек 1989 года рождения, который управлял транспортным средством с признаками алкогольного опьянения. На данного гражданина был составлен административный материал по части 1 статьи 1226 КоАП РФ. После составления административного материала молодой человек был доставлен в отдел полиции Центральной. Спид белән авыручылар саны ел сайын арта. Бу афәттән дөнья буенча көн сайын меңләгән кеше вафат була. Сәбәбе кеше башлангыч чорда үзенең авыру икәнен белмим. Шуңа күрә даими рәвештә һәркем тикшеренергә тиеш ди белгечләр. Татарстанда ВИЧ авыруы белән авыручылар саны атна сайын 30 кешегә арта. Бер ел эчендә 1300 кеше әлеге авыруны йоктыра. Моны булдырмас өчен саклану чараларын күрү мөһим. Вакытында тикшеренергә билгеле бер кагыйдә һәм таләпләрне үтәү зарур. Сәламәт яшәү рәвеше алып барырга кирәк. Җинси якынлык кылганда саклану чаралары кулланырга. ВИЧ авыру йоктырган өчен җинаять җаваплылыгы каралган. Шуңа күрә әлеге авыру йоктырган кеше якынлык кылырга җыенган кешесенә үзенең авыру булу турында хәбәр итәргә тиеш. ВИЧ авыруыннан тикшеренү узу өчен теләсә кайсы дәваханәгә мөрәҗәгать итү мөмкинлеге каралган. Шул исәптән республика СПИД авырулары үзәгендә дә тикшеренеп була. Әлеге хезмәт түләүсез һәм аноним. Тикшерү уңай нәтиҗәләр бирсә, ул кешене без тагын бер кат тикшерү узарга күндерәбез. Икенче тапкыр тикшергәндә дә ВИЧ авыруы күрсәткече уңай булса, әлеге кешене СПИД авырулары үзәге учетка бастыра. Алга таба психологлар, йогышлы авырулар табиблары, эпидемиологлар белән берлектә уртак дәвалау эшләре башлана. Вирус миңа юга алмый дип кистереп берәү дә әйтә алмый. СПИД йоктыручылар арасында яхшы эшле, гаиләле, эчми тартмый, матди мохтаҗлык кичерми торган кешеләр дә бар. Күбесе озак вакыт үзенең ВИЧ белән авыру икәнен белмичә йөри. Авыру башлангыч этабында билгеле бер препаратлар ярдәмендә дәвалап була, ә моның өчен даими рәвештә ким дигәндә елга бер тапкыр тикшеренеп тору зарур. Любой человек, который заботится... Үзенең сәламәтлеге турында кайгыртучы кеше ВИЧ белән авыру-авырмавын тикшереп белеп торырга тиеш. Монда кешенең нинди яшәү рәвеше алып баруы, үз-үзен тотышы да билгеле бер роль уйный. Әйтик, җинси партнерын даими алыштырган, саклану чараларыннан башка гына якынлык кылган, таныш булмаган кеше белән җинси мөнәсәбәткә кергән, яисә табиб билгеләве буенча наркотик сыйфатка ия дарулар кулланган кешеләр елга бер тапкыр гына түгел, ә ешрак тикшеренергә тиеш. ВИЧ авыруы йоктыру ул тормыш төгәлләнде дигән сүз түгел әле. Бүгенге көндә Россиядә мондый авыру белән 800 меңгә якын кеше яши. Дөрес итеп дәваланган очракта ВИЧ авырулы кешенең саулыгын тотрыклы саклап була. Бүгенге көндә ВИЧ авыру йоктырган халәттә 20 еллап яшәүче кешеләр дә бар. Беренче чиратта бу кешенең үзеннән тора. Даими рәвештә тикшеренәләрме, юкмы, СПИД үзәгенә киләләрме, иммунитет күрсәткечен тикшереп барлап торалармы, дәваланалармы, шуңа бәйле. Барыгызга да сәламәтлек телим. Авырмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Шәһәрдәшләр Казан Россия символлары бәйгесендә җиңәргә лаек дип саныйм. Бүген республика башкаласы алдынгылыкны бирмәсен өчен Чаллыда берничә акция узды. Әлегә Казан өчен 268 500 кеше тавыш бирде. Башкаладан 1000 тавышка гына Сочи калыша. Исегезгә төшерәм, Казан Кремль һәм Казан Федераль университеты биналары 200 сумлык банкнотада урын алу өчен көрәшә. Россиянең күп кенә шәһәрләрендә сәяхәт иткән спортчылар эстафетаны теләп кабул итте. КамАЗ-Мастер командасы Казан Кремль һәм Казан Федераль университеты бинасы өчен бергәләп тавыш бирде. Мы, команда КамАЗ-Мастер, много изъездили разных городов, разных стран, в разных городах России побывали. Но всегда нам приятно возвращаться на родину, в Татарстан, нашу Казань. И мы и сами голосуем, и других татарстанцев призываем отдать свой голос за то, чтобы изображение Казани появилось на российских купюрах.
Для меня, допустим, будет гордость расплачиваться купюрами, и когда будет на купюре наш, будем говорить, столица города Казань, и гордость какая-то есть, и это радует, тепло. Эстафетаны студентлар да кабул итте. Спортчыларны котлауга багышланган чарада аларга телефоннарын сүндермәскә рөхсәт иттеләр. Университет ректоры киресенчә телефоннарны ерак алып куймаска һәм Казан өчен тавыш бирергә тәкъдим итте. Аны барысы да хуплады. Я приехал из Туркменистана, студент НГПУ на 3-м курсе. И бывал, конечно, в Казани. Очень замечательный, красивый город. Мне очень понравилось в нем. И я думаю, что если выложиться на все 200%, то и 200 купюр будет с изображением Казани. Поэтому нужно до конца проболеть. Инде танылып өлгергән купюра Тукай яр буена да барып җитте. Бирдә активистлар ясалма 200 сумлык банкнотлар таратты. Әгәр Казан рәсеме төшерелгән акчалар ошый икән, икенче ягында ничек тавыш бирергә кирәклеге аңлатылган. Бернинди авырлыгы юк ди пенсионерларда. Это было все легко, и я очень рада была, что Казань идет, первое место занимает. Отстают от нас все другие города. Тавышны мин иң беренчеләрдән бирдем. Әгәр дә минем фикрем менә шушы әйбергә кирәк дип тапса, мин барып йөгереп эшли торган кеше. Казан моңа лаек кына түгел, Казан безнең тарихи. Казаннан даган менә шушы якын тирәдә шушы кадәр тарихи һәм шушы көндә яңарышта булган шәһәребез юк та. Тукай яр буенда студентлар бергәләшеп флешмоб оештырды. Шул рәвештә алар үзләренең битараф түгеллеген аңлатты. Тавыш бирү 7 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Финал Россия бер каналы аша турыдан-туры трансляцияләнәчәк. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Арган залында яңа иҗат сезоны ачылды. 12-нче сезон Давид Ойстрах исемендәге квартет чыгышы белән башланды. Мәскәүдән килгән коллектив Чоллыда беренче тапкыр. Алар безнең шәһәргә 100 еллык музыка коралларын да алып килгәннәр. Музыкантлар әйтүенчә, бу кораллардан моң тагы да сыйфатлырак яңгырый. Узган сезонда Арган залында 100дән артык концерт куелган. Бу сезонда вакыйгаларга бай булачак ди артистлар. Виолончели примерно 200 лет. То есть, точнее сказать сложно, то есть это конец 18-го, но скорее всего начало 19-го. Перевозим очень бережно, покупаем в самолете 2-е место, даже в поезде 2-е место. Ну, в общем, целое... Как вторая жена? Ну, даже я думаю, что я с ней больше провожу времени, честно говоря. Сама семья Ойстраха, то есть его сын Игорь Давидович и внук Валерий Игоревич Ойстрахи, они подарили вот эту скрипку, на которой играл сам Давид Федорович. Это скрипка английская, начала 20 века, 1904 год. В самое ближайшее время к нам приезжает известный гитарист, московский гитарист. 2 раза в месяц у нас обязательно звучит орган. И зачастую это органисты из-за рубежа. Вот в конце ноября приедет один из лучших европейских. Бүгінгі менә мен сезнең белән сау булашам. Алга таба күңел радиолы барышлар белән бергә күңелле димләү программасын карарга тәкъдим итәбез. Олина белән Илгиз үз парыңны табырга ярдәм итә. Сау булыгыз. «3 октября. Концертный зал. Уникальный артист и музыкант Дима Билан. В новом шоу «35 неделимые». Телефон 78 25 01. Онлайн-продажа на сайте городские зрелищные кассы. Для силы, для молодости, для жизни. Вода, рожденная в мезозойскую эру. Минеральная вода Тарханская. Уникальный край. Уникальная вода. Лечение простатита и аденомы. Прием ведет врач высшей категории, кандидат медицинских наук. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Молния! Корпорации «Центр» и «Селдом» сверхвыгодная рассрочка. Например, большой телевизор за 2100, а кровать за 700 рублей в месяц.